Millet, tuğan jir. Tarih. Guruf gadet. Mo. Söz, kitap, buan. Miras, gıylem, kileşek. Burunludan kilgen urman, dala, ağidili, şulman idili, seferine çıkkan yırak babam, maturluğun körüp hayran kala, ok şeşekli ul tağ ilinin. Burungudan kilgen idil yurtta, ak yolu var aplak ilimden. Aktanış dip babam isim kuşkan, yetkerin hem emanetin anın. Мәңгілеккә илтер идем мин. Шыр дәүрләр таләп итсә тагын, тулып торыр яңа җәлилләр. Халкым мәңгелеккә хакы барын, җәлилләре белән дәлилләр. Гимназия яңа көннең бусагасы түредә. Кулымдагы нарасының күзләрендә мәңгелекнең яктылыгы күренә. Китап үзе бер дөнья. Ул бүгенге дәрәҗәсенә килеп җиткәнче гыйбрәтле юл узган. Күп төрле язмышларга очраган. Ләкин һәр вакыт аны изгегә санап, аны иң кадерле хәзинә итеп сакларга, буыннан буынга тапшырырга, аның гомерен озайтырга тырышканнар. Китап алам күңел торыкканда. Жаннарыма сердәш кирәктә. Яңа дустай кызык яңалары, искеләре якын бигрәктә. Китап алам, үз-үземне җыйсам, саллыраган, кайчак юкасын, өр яңадан туган кебек булам. Татып, әнкәм теле шифасын. Сүз кудрәте изге китап саклый, юк бар уйдан, яман нияттән. Рухи кыйблам манарасын барлыйм, сүрәләрдән, изге аяттан. Китап алам, фикер сүрәнләнсә, ышкын эзләп, гыйлем учактан. Күпсенмәсен акыл хәзинәсен, айырмасын Раббым китаптан. Китабым сине мирас итеп, нәни гимназистка тапшырам. Ата-ана, ватан, милләт, тел, уку, хезмәт, яшәү кадерен бел дип, гызыр белән аңа баш ырам. Хәерле көн безгә дә. Хәерле көн кадерле. Хәерле көн кадерле әти-әниләр, укучылар, укытучылар. Бүген без гимназиядә традициягә әйләнгән бик зур бәйрәмгә җыелдык. Әйе, бүген бездә икеләтә бәйрәм.
Biz bugün 1-нче һәм 5-нче сыйныф укучыларын гимназистлыкка кабул итәбез. Исәнмесез, хәерле көн. Кәефләрегез ничек? Туп-туры карап күзгә. Әйтегез әле безгә. Кайда яши йолдызлар? Сәләтле егет кызлар. Монда һәркем җиңүче. Уңышка омтылучы. Иң уңган һәм иң булган. Барсы бергә җыелган. Бу мәктәп сезгә таныш. Бу гимназия таныш. Безнең гимназия законнары белән һәммәбез таныш. Гимназист республикасына булыша. Гимназист дөрестлек, хаклык өчен кыю тора. Гимназист тугрылыклы иптәш, олыларга һәм кешеләргә булыша, беркемне дә авырлыкларда ялгыз калдырмый. Гимназист күп белергә, көчле һәм җитез булырга омтыла. Гимназист табигатьне, туган ягын, мәдәниятне уяу саклый. Сез әзерме, гимназистлар? Biz һәр вакыт әзер дивизиясында бүгеннән башлап һәр туар көнебезне башлап җибәрәбез. Хәзер сәхнә түренә иң нәни дусларыбызны чакырабыз. Сәхнәгә 1-нче А сыйныфы җитәкчесе Мусина Ания Хатип кызы һәм 1-нче А сыйныфы укучылары чакырыла. Әбударова Арина, Әмирханова Азиза, Билданова Әминә, Ганиева Амилә, Гаязов Динар, Измайлова Эльвира, Камалов Инсаф, Латыпова Мәдинә, Максутова Мәдинә, Мансурова Алияна, Мингажева Лилия, Мусина Иделия, Рахимова Диләрә, Салихҗанова Азалия, Сираева Мәрьям, Хакимуллин Камил, Хамидуллин Самат Хөсниярова Амелия, һәм Шаихов Камил.